Яңалыклар чыгарылышы үз ишini башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Безнең ишек алды ничек булачагын үзләре билгеләячәкләр. Шолда республика программасы буенча ремонт һәм төзелеш эшләре старт алды. Шолда сәламәтлек 2026 спартакиадасы кысаларында табиблар арасында җиңел атлетика буенча ярышлар узды. Аларның кайсысы җитезрәк һәм өлгеррәк булды. Безнең ишек алды ничек булачагын үзебез билгелибез. Шолда күпчелек микрорайоннарда республика программасы буенча ремонт һәм төзелеш эшләре старт алды. Эшләр Әзәп бистәсенең 19-нчы комплексында да бара. Йорт яны территорияләре төптән үзгәрер, күп кенә проблемалар хәл ителер дип планлаштырыла. Толырак алдагы минутларда. Безнең ишек алды программасы буенча төзелеш эшләре быел якынча 3 атна алданрак башланды ди коммуналчылар. Хәзер әлегә бөтен җирдә юлның иске катламын алалар, балалар һәм спорт элементларын җыялар. Алар урынына заманчалары урнаштырылачак, машина кую урыннары әз булу мәсьәләсе дә хәл ителәчәк, җәяүлеләр юллары төзеләчәк. Пешеходки будут расширены, парковочные места будут расширены, заменены электростолбы, и все провода, которые воздушные идут, они будут все уложены в землю. С воздушных уже проводов не будет. Игровые площадки, скамейки у подъездов, это тоже будут, все эти элементы будут новые. Шаулар бик шат, аларның сүзләренчә, алар ремонт эшләре үткәрү белән бәйле вакытлыча уңайсызлыкларга түзәргә әзер. Автомобильчеләр һәм җәяүлеләр йорт яны территорияләрендә нәрсәләрне яңартырга кирәклеген белдерде. Раньше неудобно было сюда заезжать, было мало парковочных мест. Вот сейчас начались работы по благоустройству нашего двора. И надеюсь, что парковочных мест будет больше и будет больше удобств для жителей нашего города. С подъезда вышли, тут же уж под машинами оказываемся. Нам надо немножко, конечно, и тротуарчики расширить. И хорошо бы, конечно, для машин какое-то, что ли, специальное место немножко ближе к забору. Вот можно двинуть там, допустим. Быел безнең ишек алды республика программасы буенча Комсомол районында 34 йорт яны территориясын яңарту планлаштырыла. Төзүчеләр белдергәнчә, аларның кайберләрендә эшләр 2 ай ярымнан тәмамланачак. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса, яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең Макс кушымтасына мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Иң яхшыларын сайлап алдылар. Төзүче Олимпия резервы спорт мәктәбе стадионында сәламәтлек 2026 спартакиадасы кысаларында җиңел атлетика буенча ярышлар узды. Анда сугыш ветераннары өчен госпитальнең медицина хезмәткәрләре Ринат Акчурин исемендәге ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсе, Кама балалар медицина үзәге вәкилләре катнашты. Барлыгы 40-ка якын медицина хезмәткәре. Аларның кайсысы җитезрәк һәм өлгеррәк икәнен хәбәрчебез белде. Беренче булып иратлар старт алды. Аларга 600 метрлы дистанцияны үтәргә кирәк иде. Врач-хирург Антон Акимов спартакиадада икенче тапкыр катнаша. Финишка ул икенче булып килде. Сложность была в том, что после дежурства и, конечно, сил меньше. Соответственно, думаю, в следующем году лучше подготовиться и, соответственно, постараться уже улучшить свой результат. Иратларга барлыгы 3 дистанция йөрергә кирәк иде, хатын-кызларга 2. Спорт, конечно же, очень важен для здоровья, поэтому на своем примере мы показываем нашим жителям, нашему населению, как надо заниматься спортом. Поэтому очень радует, что медработников, спортсменов постоянно увеличивается в количестве. Активный образ жизни очень полезен всегда. В принципе, и бег, и не только бег, остальные виды спорта, любые. Даже ходьба, в принципе, если человек не может бегать сильно, то активная ходьба тоже для здоровья, для организма очень полезен. Быел сәламәтлек 2026 спартакиадасында яңа дисциплина киберспорт, футбол, FIFA барлыкка килде. Ул компьютер уеныннан гыйбарәт. Анда 2 катнашучы үзара ярыша. Һәркем үз футбол командасы өчен уйный. Первую игру легко получилось выиграть. Дальше посмотрим, как пойдет. Соперники здесь есть сильные. Видно, что играют, умеют, знают. Җиңел атлетика, киберспорт буенча җиңүчеләр зона ярышларында чолы данын яклаячак. Лилия Гатина, Лейсан Габдрашитова, Фәнис Иксанов, яңалыклар.
Автомат сүтіп жейділер медицина ердемі көрсетілер һәм строй білән өттілер. Шолда жеңу юлында хәрби патриотик уйыны узды. Онда шәһәр һәм Тукай районы мәктәпләреннән һәм күлиятләреннән 20 команда катнашты. 170-тән артык кеше Бөек Ватан сугышы турындагы белемнәрен яңартып 10 станция аша узды. Чарада безнең төшерү төркеме дә булды. Готовы? Сборка, приступить! Сәмина Хисатуллина җиңү юлында хәрби патриотик уенында беренче тапкыр гына катнашмый. Ул 21-нче мәктәптә укый һәм инде 4 ел юнармия командасына йөри. Чаллы үз командасы өчен күп кенә биремнәрнең катлаулы булуын таный. Әмма укучылар 10 станцияны да үттеләр һәм яхшы нәтиҗәләргә ирештеләр. Участвуем мы в подобных мероприятиях достаточно часто. Недавно приехали с мероприятия ОППН. Также прошли финал, там заняли призовое место. Приехали со строевой подготовки с городского этапа. Также мы пришли в финал. Мы этим всем занимаемся, потому что нам очень сильно нравятся подобные мероприятия и также в память Великой Отечественной войны. Балалар кайбер сорауларга дөрес җавапны белмәүләрен таный. Мәсәлән, станцияләрнең берсендә Бөек Ватан сугышы герое тасвирламасын аның исеме белән чагыштырырга кирәк иде. Катнашучылар уеннан соң герой якташлары турында мәгълүмат табачаклары турында уртаклаштылар. Я не знала про Ильдара Мананова, и мне было очень интересно, когда я приду домой, я обязательно о нем загуглю, что-нибудь узнаю, что такой великий человек проживал в Набережных Челнах, и он сделал много подвигов. Конкурс был интересный, прямо таких сложных завальных заданий не было. А так были некоторые герои, о которых я действительно не знал. Были и знакомые: Кардашенко, Маннанов, там вот все эти герои, которые проявили себя. Но в целом конкурс был интересный, понравилась азбука Морзе расшифровывать. И в целом конкурс весь понравился. Җиңү юлында хәрби патриотик уены Чаллыда 2020 елдан бирле үткәрелә. Ел саен анда 20 команда катнаша. Быел Чаллы геройларына багышланган шәһәр юбилее уңаеннан яңа станцияләр сафка бастырылды. Таким образом, мы охватываем 3 пласта. Это история малого города, малой родины, история Советского Союза, Российской Федерации и всемирная история. Но, кроме того, в этом году, какое еще новшество, мы проводим уже данное мероприятие под эгидой деятельности военно-патриотического центра имени Героя России Сергея Чебнева. Киләчәктә хәрби патриотик уенга махсус хәрби операция геройлары белән бәйле биремнәр кертергә планлаштыралар, диделәр оештыручылар. Лилия Гатина, Яна Вальдюфа, Нисик Санов, яңалыклар. Йоршолда Беларусь аякиме күргәзмәсе Чаллы халкын һәм кунакларын киң ассортимент белән сөендерүен дәвам итә. Моннан тыш яңа язгы коллекцияга кышкысын 50% ташлама белән сатып алырга мөмкин. Сезнең Муса Җәлил урамы 55Б үзәк сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы адресы буенча көтеп калалар. Яз үз хокукларына керә, аның белән бергә Беларусь аякиме ярминкәсендә шоуларны һәм кунакларны зур яңалыклар көтә. Сыйфат шул ук танылган Беларусныкы. Представляем вам удобные туфли, которые заботятся о здоровье ваших ног. Благодаря продуманной форме носочной части обувь не давит на выступающую косточку и дает пальцам достаточно свободы для естественного положения. Гибкая упругая подошва снижает усталость стоп при ходьбе. Анатомическая стелька равномерно распределяет нагрузку и уменьшает давление на проблемные зоны. Удобная шнуровка позволяет отрегулировать плотность посадки и надежно фиксирует ногу. Беларусь аякимнәренә ихтыяҗ бик зур, аларны тиз арада алып бетерәләр. Летом я летнюю обувь купила прекрасную, тоже на каблуках, комфортно. И хотя в возрасте прекрасно хожу. Как понравится, сразу делаешь. Обычно зимние покупаю, но сейчас летние. Удобно, конечно, только, наверное, легкая. Моннан тыш биредә шулай ук 50% ташлама белән кышкы аяк киемнәре сатып алырга мөмкин. Сезнең Муса Җәлил урамы 55Б үзәк сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы адресы буенча көтәләр. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматы без иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән имин булагыз. Дорогие друзья, ждем вас каждую субботу и воскресенье в Театре кукол.